турында беренче язмалар борынгы Мисырда ук очрый. Франциядә лилия чәчәге ул чисталык һәм бәйсезлек символы. Татарстанда лилия бик матур һәм популяр исем. Аңлагансыздар, бездә кунакта бүген лилияләр. Сәлам дуслар, ТМТV телеканалда тәмле көрәш тапшыруы һәм шуннан да бездә кунакта бүген популяр җырчыларыбыз, яшь җырчыларыбыз, икесе дә шаллы кызы, икесе дә сулагай. Миңа билгеле әлегә фактор. Инде хәзер икесе дә уртак бер проект. Лилия Хайруллина һәм Лилия Гимаддинова. Сәлам кызлар. Сәлам. Исәнмесез? Исән. Шундый тәмле бүләкләр алып килгәнсез дип күреп торам. Мин кайсыгыздан башларга да белмәссең. Тәмле көрәштән башлыйк әле без. Әйдәгез. Я Лилия бу нәрсә? Нәрсә бу? Бу бик тәмле бер капкейк дип атала бу. Махсус сезнең передача өчен пешереп килдем шундый тәмле бер. Иренмичә. Әйе. Язуларын язып чыгып. Бу пирожнилар инде безнең телдә? Пирожный. Татарча әйтендә. Пирожный. Пирожный алып килдем сезгә. Тәмле пирожнилар. Рәхмәт тапшыру ахырында бу ашырга яраклыдыр бит инде бу. Әлбәттә. Ярар, әлегә мин килеп торам. Лилия, һәр вакыттагыча кәмнүшкәләр белән безне сөендереп, бу юлы да инде бер шедевр ясап килгән. Узган тапшыруымда баллы торт, конфетлардан торган торт әзерләп килсәм инде. Бу юлы мин конфетлардан корабль ясарга булдым. Үзем махсус төнге бергә хәтле эшләдем. Иренми дә инде. Безгә әлбәттә бик күңелле һәм бик рәхәт мондый бүләкләр алар. Без мондый бүләкләрне бик яратабыз. Демәк, бу карапны ашап бетергә шулай мөмкин. Кызлар, бик зур рәхмәт бүләкләрегез өчен. Бүләкләрегез өчен мин сезгә инде 5 куям. Плюс белән. Тәмле көрәшебезне башлыйбыз. Кызлар, сезнең матур бүләкләрегезгә карап эш бармас. Инде ул эшләргә кирәк булачак. Һәм бүген күреп торасыз, табын турында диңгез ризыклары үстенлек хөкем итә. Димәк, без аны чөнки барында балык, кызыл балык бар. Креветкалар кемдер су тараканы ди, бар кальмар, бар хәтта краб менә. Һәм диңгез кәбестәсе. Күрәсез, бүген ниндидер диңгез темасы. Нәрсә әзерлисез бу балыклардан? Инде сезнең уйларга бераз вакытыгыз булды. Кем башлый? Минем инде әйтәсе килә. Тутырылган балык булачак. Нәрсә белән тутырабыз бу балык? Тутырабыз кишер суган белән. Яхшы. Бу беренче кайнараш. Беренче кайнараш, әйе. Салат? Салат булачак, җиңелчә генә салат. Әлбәттә менә салат дип әйтәбез инде, салат туфраклары белән. Әйе, креветка булачак, кальмар, һәм инде краб ите. Шундыйрак менә. Калганнарын сөйләп бетермим. Исем уйлап табасы булыр, дип. Әле исем бармы? Исем булмаса, исем бер инде исем уйлап табырыз. Исеме бар аның, әйе. Ниндирәк исем? Төпсез океан дип атала. Төпсез океан төбенә чувасы бар икән. Лилия. Монда бу табылмы Лилия. Минем кайнар ризыгым шулай ук балыктан була. Ул минем духовкада пешкән, фольга эчендә төрелеп ала бирсә бик тәмле булыр дип өметләнәм. Салатым була инде, креветка һәм кальмар белән. Диңгез кәбестәсе. Диңгез кәбестәсе белән бергә шундый кызык бер салат булыр дип атала. Аның исеме диңгез хәзинәсе. Төпсез океан, диңгез хәзинәсе. Әйбәт, оригинал исемнәр. Кызлар, сезгә уңышлар. Рәхмәт. Сез эшне башласагыз була. Мин сезгә бүгенге эштә ярдәмгә киләчәк спонсорыбыз хакында матур сүзләрне әйтеп алыйм. Бүгенге тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы Ашык акционерлык җәмгыяте. Кукмара Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Һәм бар фирменный кибете Казаныбызда, Павлюхин урамы 114 корпус 1 адресы буенча урнашкан. Һәм әлеге табаларны алганда игътибар итегез, аларның һәрберсенең төбендә фирменный уелып язылган Кукмара логотипы бар тик сыйфатлы шәп табалар гына алыгыз. Безнең инде эшебез башланып китте. Старт бирелгән, кызлар, вакыт әллә ни күп түгел, вакыт бераз гына чикле. Әйдәгез сөйләшик, сезнең инде уртак проектларга килдегез безгә бүген. Бүгенге тапшыруыбызга, менә мин соң вакытта ишеттем, хәтта клибыгызның тизерын да күреп кирдем, тизер. Һәм аның ниндидер бер стадияга җиткән өлешендә күреп белгердем әле мин. Хәтта карап лилияләр дигән. Кемгә килде ул идея? Берләшү идеясы сөйләбез заманда моннан тәфсилләбрәк. Эшли сөйләгез, Лилия.
Инде бергә без күптәннән аралашабыз Лилия белән. Бер-берсен кошылар белән таныш әйдәк. Шундан башлыйк. Әллә кайчан? Төнерәк казыйк. Хәзер төгәл хәтерләмибез. Ләкин берничә ел инде бер-беребезне беләбез. Якын дуслар да дисәк тә була инде. Төрле тапшыруларда да без инде бергә шулай катнашкан булдымы Лилия? Әйе, Аллага шөкер, күптәннән аралашабыз. Һәм дә инде уйладык та инде бергә җыр яздырырга булдык. Чөнки безнең күп уртак сыйфатларыбыз бар. Безнең Уртак якларыбыз бар. Якларыбыз Я да сорап бар. китик әле Шаллыдан икесе дә. Без икебез дә Шаллыдан, икебез дә Лилия исемле, Икесе дә кияүдә. Әлбәттә, икебез Ярап бирмәле ул турыда. дә Сулагай. Икебезнең дә икешәр ике малай малай бар. бар, Аллага шөкер. Шуңа инде уйладык та инде, әлбәттә, нинди җыр эстрадада җитми дип уйласагыз, Лилияләр дигән җыр бик сирәк ул. Бар инде алар, ләкин алар унутылып та бетәләр инде. Лилияләр бик күп. Үзебезнең Лилия турында җыр. җырлар әзәйме. Әлбәттә, ирләр башкаруында бар, ә менә хатын-кызлар башкаруында. Лилияләр үзләре Лилия дип җырлаган җырлары юк иде. Юк иде дип әйтәбез. Үзебезне мактап җырладык әле. Бу юлы инде хәзер бар дип әйтергә кирәк. Бу көннән башлап. Бу уртак проект нәрсә күз алдында тота белә? Нәрсәсе белән шаккатырачаксыз, нәрсә булачак ул нәтиҗәдә берәр төрле концерт булачакмы? Яисә шул социаль челтәрләрдә генә сез рекламалар, җырлар яздырдыгыз да хоп телевидениедә клип булды, бетте. Инде төптән уйласак инде бу идеяның шиге бар, ахыры бар. Нәтиҗәсе бар, әйе. Югары ноктасы. Бу инде безнең Алла бирсә көз көнне уртак концертыбыз көтелә, Алла бирсә. Барыгызны шул концертка көтеп калабыз. Көзге концертка. Әйе, иртә әзерлек башладыгыз. Безнең инде тулайым әзерлек бара шул концертка. Без инде бик өметләр багабыз инде. Шуның җәй көне әзерләдиләр бит, без дә шулай иртә тотындык. Әлбәттә, аны төпләп, әйбәтләп, яхшылап әзерләнеп эшләргә кирәк. Дәрәҗәсе булсын. Әйе. Һәм ничек бу башланып китте? Безнең икебезнең дә уйларыбыз бар иде, концерт куярга, сольный концерт куярга, әйе. Һәм ничектер менә шулай берләшергә булдык без. Шуннан инде безнең теге шушы җыр идеясе да туды. Махсус менә шундый җыр башкарырга дип уйладык. Шигырен кемгә яздырдыгыз? Шигыре аның Анна Попова иҗат итте. Кейін инде минем якын дустым, иҗатташ дустым, композитор Айнур Шарапов язды. Һәм инде шушы клипка әле менә теге атнада гына Шул җырга. Шул җырга клип яздырдык һәм теге атнада гына әле шоубыз тапшыруында аның премьерасы булды. Без шуның белән бик тә шатбыз һәм инде нәкъ TNT каналы караучылар иң беренче булып күрделәр шушы клипны. Кемнәр күреп өлгермәгән әйтәм анда бер кыз җыри Лилия, икенчесе шулай Лилия. Берсе кара киемнән, икенчесе ак киемнән. Бергәләшеп студиядә матур гына җырлыйлар. Шулай Шундый әйе, шундый клип. Дөрес күргәнмендер дип уйлыйм. Кызлар, сез эшләгәндә сөйләмисез, сөйләгәндә эшләмисез. Авыр икән ул сөйләшә-эшләргә. Сөйләшә эшләсәң әйбәтрәк. Без бу балыкларны ишегез фольгага. Әйе, без аларны урнаштырабыз арматур итеп. Формалар ясыйбыз. Бүген гомумән сезнең эшегез бик әллә ни катлаулы түгел, шулай бит? Әгәр дә инде балыкны шулай фольгага төрсәң, анда эше күп булмый. Синең турасы калды нәрсә? Мин балыкны тозладым, бурыч сиптем өстенә һәм инде маринатларга куйдым. Берничә 10 минутмы. Бу тоз, бурыч, тәмләткечләр аңа сеңәргә. Тәмләткечләр әйе, сеңәргә тиеш, шуңа тәмлерәк булачак балык. Һәм инде мин хәзер әзерлим эченә тутырырга суган белән кишернем. Суган белән кишерне син турап кына яшисеңме? Әйе, мин аны турыйм. Бик вакыт итеп турарга кирәк. Кишергәне сәкәт. Һәм инде кишерне, әйе, кишерне торкаша чыгарырга кирәк булачак. Алла бирсә. Концертка әзерләнгәндә инде продюсерларның, режиссерларның ярдәменә ышанасызмы? Үзегезме продюсер да, режиссер да, кемдер читтән ярдәм итәчәкме сезгә? Ниндидер биюләр куелачакмы ул шоуда менә? Әлбәттә инде бу инде үзебез генә башкарып чыгара торган. Без инде теге тапшырабыз инде аны профессионалларга. Алла бирсә безнең режиссер. Үзебездә дә идеялар бар, әлбәттә аларны инде бу инде төп идеяларын безнең үзебезнеке, ләкин аларны дөрес сәхнәгә куярга, дөрес итеп нәтиҗәләр аларны инде Алла бирсә режиссер ярдәм итер дип ышанабыз инде. Разал, бу концерт икътисади яктан отышлымы соң менә? Аннан табыш керәме, яисә бу күбрәк сезнең имидж өчен
дип эшләнелгән эшме? Аны инде хәзер алдан әйтеп булмый. Ничек керәчәкме аның, кермәячәкме? Акчасы керер микән дип әйтә. Әйе, әлбәттә инде бик мөһим әйбер акча. Тик бу дөньяда иҗат иткәндә аның турында гына уйлап булмый. Әлбәттә үзеңне профессиональ яктан үстерәсең килә, башка артистлардан үзеңне ничектер аерып күрсәтәсең килә, программаны кызыклы итеп ясыйсы килә. Теге экономик яктан гына мин экономить итәм, моны кертмим әле. Банер гына әйтеп куям да. Мондый эконом вариант кына ясыйм дип түгел. Әлбәттә инде кызыклы әйберләр күрсәтәсе килә кешегә. Чөнки халык акчасын түләп килә, ниндидер шоу карарга килә, ул кызыклы әйберләр, матур җырлар тыңларга килә. Әлбәттә барысына да акча кирәк. Менә шуңа инде без акчалык кенә тормыйбыз. Уйлап торып калсак, менә кемдер шоу дип чынлап та шоу ясый, анда экраннар әйберләр куя. Кемдер шоу диде, бер үзе 2-3 кеше чыга да җырлады, бетте китте вәссәлам. Менә без андый ягы да бар шул. Шундай әйбер булмасын өчен без инде төптән уйлыйбыз. 1 елдан алдан уйлый башладык инде шу программаны. Чыннан да ул профессионал яктан ниндидер ачыш булсын дип. Булырга тиеш. Беренче концерт бигрәк. Әйе, чөнки кеше аны күреп, аны истә калдырырга тиеш. Әле шуны әйтәсем килә, кешедә ниндидер стандартлар бар дип әйтим инде. Стереотиплар. Стереотиплар. Алар менә концерт шушылай булырга тиеш кенә күз алдына китерәләр. Ә менә без инде күрсәтергә телибез. Юк, әле менә концерт икенче төрле дә булырга мөмкин дип. Күрсәтербез без сезгә. Әйе. Концертның ничек булырга тиеш икәнлеген. Әле акробатика, теге нәрсәләр, инде сальтолар ясар микән соң Лилия? Бәлки ясармын да. Инде мин Циркачка кыз буларак. күптән цирк номерлары белән чыгыш ясаганым юк. Һәм инде Булалар белән. мин обрычлар белән, хула-хоплар белән инде чыгышлар ясыйдым. Һәм инде теге төрле районнарга да концертлар белән килгәч, хәзер миңа искә төшерәләр инде концерттан соң апалар, абыйлар кереп, менә ничәдер ел элек әнең белән килгән идең, кыршаулар әйләндерә идең дип һаман истә тоталар шуны. Сәйбәт. Ярый инде концерттан соң килеп теге, әйдә шпагат ясап күрсәтәләр дип әйтмәгәч. Бераз. Булат, миңа таба кирәк булачак. Һәм инде миңа да кирәк. Сезгә бер төрле төстә бирим табаларына әллә? Мөһим түгел. Мөһим түгел, җитәме менә шунда? Шулай җитә. Реакция Шунда җибәрсәң әле бездән Булар, карагыз әле, барыбер икәү эшләү ул авыр, моңа бит барыбер алдан төптән уйларга кирәк. Ничектер белмим, әзер булырга кирәк, мораль яктан даймы? икәү эшләүме? Чөнки ниндидер каршылыклар килеп чыга. Менә синеке булайрак, минеке булайрак. Монда Юк, сиңа Булат, подтанцовка күбрәк булган, ул бит әле тавыш килеп чыкмасын өчен Юк, Булат, менә мин әйтәсем килә, без менә Лилия белән Аллага шөкер, менә беренче көннән үк шундый менә тату бер-беребезне дополнять итәбез. Менә Тулландырып торабыз. Тулландырып торабыз. Әйе, ул үзенең идеялары, мин үземнең идеяларым һәм бергә безгә эшләү күпкә җайлырак. Чөнки без бер-беребезгә терәк булабыз, шушындый зур эштә. Һәм инде моның нәтиҗәсе ала бирсә булыр дип, әйбәт булыр дип инде ала бирсә өметләнәбез. Концертта күрәсез. Һәм инде әйтәсем килә, һәрбер кешенең үз характеры бар, әйме? Әлбәттә. Без ничектер үзе бер-беребезне аңлыйбыз, үстеңәсен. Ярты сүздән аңлыйбыз, әйбәт. Әйе. Аллага шөкер. Бәлки безнең теге охшаш якларыбыз күп булгач, бәлки шуңадыр да ул теге ике балабыз, сулагайлар. Бала тәрбияләгәндә яхшы, барыбер индер киңәшләр сөрәс. Менә синең малаең булай булганда нәрсә эшләгәнең? Синең малаең менә анда бер алдашкач беренче тапкыр син ничек аны тәрбияләдең? Нинди сүзләр Андый әйттең? сөйләшүләр булды инде безнең. Чөнки минем балалар кечерәк әле, мин Лилия белән садик турында, балалар бакчасы турында сораштырган Киңәшләр бирдем. Лилиянең балалары малайлары әле кечерәк әле. 2 яшь улысына, кечесенә 5 ай. Лилиянең инде олы малайы, 7 яшьлек һәм кечкенәсенә яшьтә 8 ай. тәҗрибәсе зуррак. Күбрәк. Ходай бирсен сезгә уңышлар бу иҗатыгызда, менә шундый матур тандемыгызда, яңа җырлар, дуэтлар пәйда булсын. Рәхмәт. Һәм инде концертыгыз да шәп булып узып, безгә дә чакырып билетлары китерез дип ышанып калабыз. Алып бирсәк, Тәмки әлбәттә каналына. булыр. Ирләрегез сезнең хуплыймы бу эшне? Инде башта сөйләшеп булдымы? Так, Лилия, утыралы менә. Бик җаваплы эшкә тотынгансыз икән бит, монда алдын артын уйладыгыз дип. Әлләләр гомумән белмичә калдылармы теге перед фактым дәр бит, факт алдында бара. Менә без уйлаштык, без инде җыр яздырдык. Тресме юкмы без хәзер бергә.
Юк, инде мин инде үзем әлбәттә инде ирем белән, тормыш иптәшем белән һәр вакытта киңәшләшәм. Бу инде минем гадәттәге хәл. Әлбәттә инде уйлашып, сөйләшеп, бергәләшеп, шулай уйладык. Шул. Башка вариантлар монда булмаган инде, каралмаган. Сез шалда вакытта яшәгәндә каралаша идегезме? Юк, шалда юк. Монда таныштык. Шаллы кызлар икәнегезне дә монда гына белдегезме? Әйе. Шулай. Монда танышкач монда инде. Күпме бар инде менә ул танышу тандем дип әйтик. Ничә ел булды микән инде? Санаган юк инде. Аралашканыгызга күпме? 3 ел точно бар инде. Шактый икән бит инде. 3 елдан артык микән? Юк, инде булай инде әлбәттә беләдер инде мин теге. Аңлашыла ки инде. Син радиолардан Әйе, шулай ишетәләр әлбәттә. Менә бу дуэттан соң тагын берәр төрле дуэт булачакмы әле? Әле дуэт бу эксперименталь рәвештә бер генә дуэт. Булды шуның белән. Юк, менә Юк, инде алла бер кичә генә сөйләшкән иде әле. Яңа җыр Тагын бер яздырырга яңа кирәк дип. җыр яздырырга шап китте әле безгә. Әйе. Монда бит инде хәзер стилистика дигән нәрсәне сакларга кирәк. Сезнең хәзер аранжировкалар, җырлар бер юнәлештә булырга тиеш бит инде. Хәзер шул бер кешеләр белән генә эшли башлаячаксызмы? Яисә Без әле аны уйлашабыз. Юк, һәрбер бер генә стильдә булырга тиеш дигән сүз. Мин аны вообще гомумән аңламыйм. Аны кем уйлап тапкандыр. Ләкин минемчә төрле стильләрдә эшләп карарга кирәк дип уйлыйм. Бу инде үзең иҗатың өчен үсеш буларак та экспериментлауда карау шулай минем өчен бу дөрес дип уйлыйм. Ул ничектер үзеннән үзе дә килеп чыга. Менә Әйе. шигырь килеп керә кулгаймы? Аннары теге көйен ничегрәк яздырырга микән, кемгә бирергә микән дип уйлыйсың. Һәм мин ничектер автомат рәвештә үзе шул килә дә чыга инде ул җыр. Аның стиле турында уйлап та тормыйсың, дөресен генә әйткәндә. Айса күп эшләр сырсы җырлар ничек туа икән дип. Килә дә чыга инде ул менә шулай. Җыр килеп керә кулга дисәргә текст. Анасы аны композиторга бирәсең. Ул килә дә менә, килә дә чыга. Я кызлар, күпме сөйләдек шул җыр турында инде. Җырлап та күрсәтсәгез, шул Лилияләр дигән җырны без әлбәттә шат булырык. Без һәм тамашачылар ТМТV телеканалы. ТМТV телеканалы премьера. Дип әйтгәндә без премьера. Авторларын әйтәсезме? Анна Попова сүзләре, Айнур Шарапов көе, Булат Бәйрәмов аранжировкасы. Киттек. Сихри нурлар сибеп, чәчәк ата чәчкә, таңнарда. Сафташлары белән гүя насыләшә дөньяга. Җирдәге барга шыкларга, бәхет телиләр төсле. Ак лилия чәчәкләре, мәхәббәтнең билгесе. Хуш исле назлы гөлләр, лилияләр сезгә бәхет телиләр. Аерылмасын яраткан йөрәкләр, ихлас булсын сөюләр. Шулай. Алкышлар! Фарин кызлар. Җырлый-җырлый монда минем кишер кия язган. Кишер кия, суган, пешкән, кызган, су кайнады. Су кайнаса сабыз иң беренче булып. Монда Лилия әйтә бик уңяк Лилия әйтә. Бик күп нәрсәләр пешереп аласы бар дип. Алар тиз. Алар барысы шул балык өчен кирәкме? А? Барысы шул балык өчен кирәкме? Әйе. Яисә бу инде салат өчен башланды. Юк, бу балыкка гарнир пешерәм әле. Гарнир. Сез шын нәрсә әйтик. Гадәти тормышта да шулай бик күп мәшәкатьләнәсезме ул әйберләрне пешереп, нәрсәдер кыздырып, итеп, идея яисә бик тә гади ризыкларга өстенлек бирәсезме? Мин мәшәкатьләнәм. Яратасызмы шул теге менә күбрәк нидер эш эшләп, Яратасыңнан гына тормый монда. Ирең нәрсә ашарга ярата, шуны пешерәсең. Шундый безнең политика. Нәрсә ярата дип аны бит ничек тәрбиялисең инде шуннан тора түгелме шул сәясәт. Булатны яхшы тәрбияләгәннәр икән. Мин бит инде шундый. Мине бала чактан тәрбияләделәр. Без ит бәрәңге булса, менә безнең тәрбия ит һәм бәрәңге. Юк, минем мәсәлән, балам яраткан ризыкларын күбрәк өстен бирәм инде мин. Балалар. Күрдеңме, ире өчен түгел баласы. Юк, минем ирем әлбәттә инде барлык әйберне дә ашый, яратып, чөнки күнеккән бит инде минем ризыкларга бит инде ничә ел бит инде бергә. Тәрбияләгәнсең бит инде. Шулайдыр инде. Студент вакытыннан бирле. Студент вакытыннан бер телемләп ипиләп өйрәткән дә. Юк, инде тәмле әйберләр. Ләкин менә улым инде шундай әз генә сырлы,
аңа бүтін әйбірді ярамый, теге ешілшелер бик яратмаса да, ну, аңа күбірәк шундый теге. Ешілшені бал белән бутап бирергә кирәк. Шундайрак стильдә инде, ие. Шундайрак стильдә инде. Торт белән. Бә улым кыяр аша, янында пирожный. Ну, Студент вакытлары дигәндә менә минем ирем сөйләйде миңа, ул Англиядә яшәгәндә укыганда, без пешергән әйберне 5 көннән соң да ашый идек ди. Хәзер менә алай түгел. Хәзер эш көн узгач булды инде, ашамыйм дип әйтәме. Бүген шушы менә мин шушы булыр дип уйлаган идем. Дип Уйлаган булсам, менә сиңа теге кибетләрнең адресы, керәсең дә аласың кадерле. Мин обедка шуны ашаган идем. Иде шуны пешергәнсез дип дә. Сен нишләпсең алайса, WhatsApp-тан алып җибәрмәдең. Мин О! Гафу итәм. Yok, син нәрсә эшләмәкче? Юк, инде шаяртам инде мин. Шаяртам. Пешергән ризыкларны ашый минем ирем, үзе дә пешерә хәтта. Синең вакыт булмаса, Кайбер вакытта булса да, ул креветкалар ясарга бик ярата пешерергә. Тәмле итеп пешерә. креветкаларны үзе тотамысың диңгездә? Әйе, диңгезгә барып кайта да. Өйгә алып кайтып, кыздыра аларны. Әйе, аннан соң инде шалтырата. Хатын кайт, креветкалар пеште. Ашарга пешкән. Лилия, бу нәрсәгә дип әзерләгән? Бу инде балыкка. Балыкка соус мәллә бу? Соус, әйе. Ой, әллә каян блендерна табып чыгарды. Барысын да әзерләп. Синең монда нәрсәгә нәрсәсе калды бу балыкка хәзер? Нәрсә салабыз менә? Менә кыздырылган суган. Әйе, өстенә Соус һәм сыр ала бирсәң. битте. Һәм инде духовкага сатырга буласыңмы? Әйе. Синең Балык тутырырга менә минем монда кишер белән суган кыздырылган. әзер бит инде. Һәм инде шунда хәзер сыр салам мин. Сырны салам. Инде бераз бертерлерәк кебек тора, ләкин монда соус юк. Ахыр шиттә карабыз нәрсә булып чыга. Кызлар, әле мин сезгә әйтергә атканмын, бүген сезнең ризыкларны белгеч куып караячак. Шулаймы? Киләчәк шеф-повар һәм кайсыгызның кайсы якта икәнен белмичә, куып карап үзенең фикерен әйтәчәк. Теге исә бу ризык хакында. Инде ахырда нәтиҗәдә чыгарып куя. Кемдер җиңә, кемдер белмим нәрсә. Бәлкем тигезлек булыр. Дуслар, барысына белербез бераз гына сыграк, хәзергә тәмле көрәштә реклама. Дуслар, ТМТV телеканалда тәмле көрәш дәвам итә һәм бездә кунакта бүген Лилияләр, Лилия Хайруллина һәм Лилия Гимаддинова. Сөйләштек без иҗат турында, уртак проект, тандем һәм нәрсә. Әйдә сөйләшик башта яз турында. Яз турында, яз ябыгулар, диеталар, бигрәк тә хатын-кызның һәрвакыт борчый торган бер мәсьәлә инде, ул да булса ничегрәк тәмле ашап ябык калырга икән дигән мәсьәлә. Сезнең бу мәсьәләдән ничегрәк эшләр? Менә бала тапканнан соң күп кеше сорады инде миннән. Ничек ябыктың син? Ничек ябыктың син дип, әйе, инде интернетларда язалар, перископларда сорыйлар. Менә дөресен әйтәм, әмма бер фитнеска да барганым юк. Менә вакытым юк менә фитнеска йөрергә әлегә. Балалары бик яшь әле. Әйе, шуңа күрә менә бер нәрсә дә эшләмим, ничектер шушы хәлгә килдем. Ну, бер нәрсә эшләмимгә ул ашамыйм да керәм әле. Юк, ашыйм әлбәттә. Ашамасаң әлбәттә ябыгасың. Хәзер инде элек кич белән ашамаска тырыша идем. Хәзер кич белән дә ашыйм. Ничектер менә белмим. Бәлкем синең порцияң моның хәтлегенәдер. Кич белән дә ашыйм. Минем әйтәмен инде гадәтем бар. Минем шундый гадәтем бар. Мин ашый башлыйм да, мин ашаган әйбернең яртысын калдырам тарелкада. Чәй эчсәм дә шулай, минем чәй күпмедер кала, мине әниләр. Синең ирең нинди комплекцияда? Ул син артан килеп ашап бетереп бармый барысында? Ирем Аллага шөкер, бик яхшы комплекцияда, спортивный форма дип әйтим инде. Юк, гадәттә инде алайса, авыл ярты калган кемгә китәсең теге? Урамдагы сукба етләргә, яисә күршеләргә кертеп бирәбез менә. Минем калган ярты кичке ашым, иртәнге ашка җылтып ашарсыз. Мине бик ачуланалар инде әниләрем. Минем әни дә, иремнең дә әнисе, минем әни инде бәхетеңне калдырасың дип тотына. Не, белмим, шундый төрле ысуллар белән кайдан кергән бу миңа шушы гадәт, белмим. Хәзер әни әйтә инде, үзем дә шулай ашый башладым ди, синең белән аралашкач. Әни белән кыз аралашкач әйбәт инде. Шул әлегә баягы диета темасы синдә. Ничек чагыла ул, ничегрәк? Булат, теманы сөйләшкәнче миңа крышка кирәк иде. Алып бир әле дип караш. Әйе. Миңа да алып бир әле, Булат, пожалуйста. Сиңа шул капкач булар. Сиңа капкачын. Сиңа. Ике эше бер салган инде, шуны каплап пешерә. Бу кальмар әйе. Без күп ашамыйбыз шуңа. Әйе, Булат. Ашау, ябыгу, фитнес. Инде мин дә инде баланы имезүдән туктаткач, инде
кинәт кенә ябыга башладым. Бу үз-үзеннән Үзеннән үзе шулай килеп. шулай килеп чыкты, ләкин инде әлбәттә формага килер өчен фитнеска да йөреп, ашауны да әз генә тыеп, шулай итеп, бер 7 килога кимегәнмен. Тикшереп карагач. Әйе. Ләкин Шуңа дуслар, үзеннән үзе бер нәрсә дә килми, ул ышанмагыз. Хәрәкәттә бәрәкәт, хәрәкәтләнергә кирәк, бераз йөгереп йөрергә кирәк. Һәм әлбәттә инде менә миңа бик ошады менә бу усул. Һәр порцияның яртысын калдыру. Мин аны ысул дип әйтмәс идем, ул минем гадәт ул менә. Мин аны Беренче ябыгыр өчен уйлап чыгарган әйбер түгел ул. Әлбәттә, минем әйтәсем килә, спорт кирәк. Иң мөһиме спорт. Ул сәламәтлек өчен дә файдалы инде. Әйе дуслар, шулай. Спорт иң мөһиме ничек? Ничек спорт эшләнәләр? Куялар, телевизор куялар, диван, һәм диванда телевизор каршында спорт каналын карап эшләйме? Әйе, чипсы ашый. Менә. Һәм сездән дә ябык кеше булмаячак. Бу безнең лилияләрдән алтын киңәш иде. Я безне сибез хәзер. Килмәдә тагын суын кайнап чыктым. Әйе, хәзер без аңа кальмар салабыз. И бөтен диңгез ризыкларын кайнатып чыгарасың. Әйе, әлбәттә инде ши булмас бит инде. Кичи дип кайбер илләрдә аларны тоталар да ашыйлар. Нинди анда? Йөгереп тә йөргән килеш, Йөгереп йөргән килеш тотып. Япониядә, әйе, күргәнем Йөзгән бар. килеш тотып Видеоларын күргәнем бар. ашыйлар. Тырмаша. Медиаларның керәсе килми. Әйе. Осьминоклар әле анда. Көтеп җибәрергә кирәк. Инде кызлар, сезнең спорт белән шөгыльләнергә вакытыгыз юк икән, аш-су бүлмәсендә җигереп йөрү ул үзе спорт, шулай бит. Шуңа плита янында кайнашырга яратучы хатын-кызлар бер качан да таза булмыйлар. Әзер синең баланың, әзер дип уйлыйм мин. Лилиянеке Хайруллинеке бераз гына торсын, без аны майонезлап алдык. Лилия Гыймаддин балыклары инде әзер. Әзерме бу? Әзер дип беләләр. Әгәр китеп торсын үз вакытын, ягъни эксперт килгәнен. Без сөйләшик сезнең белән премия хакында. TMTV телеканалы премиясе 2 апрель пирамида күңел ачу үзәгендә сезонда номинантлар арасында бар кызлар. Бу инде зур проект, зур тамаша, гомумән әле беренче тапкыр TMTV телеканалы мондый проектны уздыра. Ягъни TMTV телеканалы моңа инде өлгерде. Шуңа күрә төрле номинацияларда җырчылар көч сынашып үзләренең бүләкләрен алачаклар, алып баручылар кулыннан. Китабыз һәммәгезендә без TMTV телеканалы алып баручылары, дип әйтәм, чөнки анда мин бер үзем генә түгел, барлык алып баручылар да алып барырлар, җырчылар дөресрәге җырларлар, премиялар үз ияләрен табалар. Барында шундый номинация, иң яхшы иҗади тандем һәм сез Илмира Нагыймова, Илмира Сөләйманова, Элвин Грей белән Гүзәлия һәм сез ике Лилия. Көч сынашасыз. Ничәрәк шансларыгыз сезнең? Ничәрәк дип уйлыйсыз? Монда безнең бу динлек эшли башлады. Әйе. Әлбәттә, без җиңәргә тиеш дип уйлыйм. Әлбәттә, башка җавап көтмим мин. Без җиңәргә тиеш дип. Һәрбер җырчы әлбәттә инде үзенең җиңүенә ышана. Без дә инде ышанып калабыз. Әйе, без җиңәчәкбез. Җиңәчәкбез. Без булдырабыз. Без Лилияләр. Миңа ошый сездәге оптимизм. Лилия әле тагын бер номинацияләнгән. Ул да булса иң яхшы танцеваль трек. Трек, әйе. Бу әкият җыры. Инде ике номинациядә дә отыш алырмын микән белмим. Ләкин Алсам ашар булмый бит инде. Әлбәттә юк. Мин Мин риза. Сез ризамы? Әйе. Эшне бирсәләр дә, эшне алып кайтып китәр. Өчне дә алып китәм, 8-не дә алып китәм. Ышанам. Менә шулай дуслар. Сез дә килегез, күрегез, алырлар микән? 2 номинациядә, 1 номинациядә. Гомумән, премиясы калырга мөмкиннәр бит әле. Барысын да күрерсез. Ансыр ни сез 2 апрель көндә. Без үз чиратыбызда әлбәттә кызлар үзләренекенә ирешәләр дип ышанабыз. Мин дә ышанам. Һәм премия сезнеке һичшиксез сезнеке. Ай, рәхмәт булачак. Шулай булса мейле. Килегез дуслар, билетлар инде шәһәребез кассаларына һәм интернет ашада алырга мөмкин. Камыр ризыклары ясы беләсезме менә? Бәреш, эш макс бит шәһәр кызлары, шулай. Әйе. Шәһәрдә үскән. Шәһәр кызлары. Ләкин Менә дәвам итегез. Без шәһәр кызлары, ләкин манты дисем ул, бәлеш дисем ул. Бик яратып пешерәм. Кайда өйрәндең син? Әлбәттә инде әнием өйрәтте. Кечкенәдән бирде. Аның янында, кухняда итек астыннан карап. Шулай итеп өйрәнәсең инде аны. Кызым, бәлеш ашысын киләме килә әни?
Килгән şeyдә ирән башта ясарга. Инде бергәләп пешерә идек. Менә мин Кечкенәдән пироглар пешерергә яратам. Күбрәк. Баллай бердәр. Чөнки минем ирем ярата. Хаман ирләр турында гына инде. Ирләрдә сезнеңчә менә язгы бәйрәмнәр узды 8 март. Нәрсәсе белән шаккаттырдылар, нәрсә белән шаккаттырдылар? Бармы әле ул сезнең гаиләдә хөкем экстрем романтика дигән нәрсә? Әле менә теге, әле без иртәләрен кахва ясап китерә. Анда чизкейк ясаган минем кыймак. Романтик әлбәттә бар әйе. Ничәрәк булды ярар менә конкрет быелгы 8 март. Быелгы 8 март. Әйтергә ярыймы? Бик андый романтик булды дип әйтмәсен, чөнки без авылга кайткан идек. Балаларны киендерәсең, җыендырасың, өйгә кайтасың шәһәргә, аннары ул әйберләрен кире бушатасың. Шулай итеп 8 март үтеп китте. Ләкин минем ирем мине бик сөендерде. Ул матур-матур чәчәкләр бүләк итте миңа. Авылда каян тапкан? Авылда түгел, кайткач. Чыгып керде. Менә ансы ничек иткәндер, бәлки ул аны үзенең серләре бар инде. Бар. Кайткач, әйе, аннары әлбәттә бүләк бирде. Ансы нәрсә биргән әйтеп тормыйм инде. Яхшы ярар. 8 март белән. Сер булырга Һәм инде мине ирем көн саен иртән сөендерә. Мин йоклап калам бит инде. Эшкә барасым юк, декретта булгач. Һәр иртә ул миңа SMS җибәрә. Хәерле иртә, мине яратканым дип. Хай! Йолатасыз. Прямо сезнеке, сезне ничек сөендерәсең? Лилия. Бездә инде быел 8 мартта Яршалы шәһәренә киттек. Туганнарыбыз белән безнең шундый традиция бар. Ел саен без шушы датага баглап, багышлап, туры китереп, чөнки анда күп кенә ял туры килә инде. Без туганнар белән база отдыхы очрашабыз, күп кенә кеше җыелды безнең анда, бергәләшеп, Баяннар уйнашып, бассейнда yüзеп, шашлыклар пешереп, бик рәхәт булды ул көн. Ләкин инде шунда барасы алдан билгеле булгач инде, ирем миңа алдан чәчәкләр һәм бүләк алып бирде. Димәк, синең чәчәкләр бүләкләр сине 5 март көнендә көткән. 5 март түгел инде, бер-ике көн алданрак. Зыяны юктыр бит алай булса да. Әлбәттә, бу киресенчә бәйрәм алданран, берничә көндә сузыла инде. Ярар. Саф мәхәббәт, гаилә тигезлеге теләп сезгә кызлар дәвам итик. Я салатлар хәзерламыйды. Безнең вакытыбызда битеп килә дип уйлыйм. Оскар, мин блюданы әзерләп әйтергә була. Тиң нәрсә бар. Менә мин монда карап торам, салатыңа син ничектер. Тигеннән бер-ике бер азгансың, моннан бер-ике бер. Типсез океан инде әле боймы? Типсез океан дип атала. Монда инде Помидор, краб ите, помидор. Монда кыздырылган кальмары. Монда креветки. Соевый соуста кыздырылган Креветкалар соевый соуста кыздырылган, кальмар ул суган белән, чеснок белән кыздырылган. Әйтәм, кыздырылган әйбер яратам. Менә шуны инде дәлилләп. Синең салат ни хәлдә, нинди стадияда ул? Әйтә аласыңмы безгә? Салат түгел, мин беренче блюданы, основной блюданы әзерләп куям. Сиңа гарниры фасоль. Булат, мине балык әзер микән? Карап алыйк әле. Кап карыйммы? Алып карыйммы? Әйдә, алыйк инде. Карап башта. Булгандыр инде ул дип белмим аны. Булгандыр дип саныйм. Карап торышка булган кебек ул. Булган дип булган. Кабул итү имтиханы ишле куямы? Балыкларыбызны артып торсын. Хәзер без аларны бизәп эшен бетереп куябыз. Кызлар, сезнең исемегез бит Чәчәк. Чәчәк исеме. Лилия. Үзегез гомумән Лилия Чәчәк яратасызмы? Шундый аксыга бирим инде башта. Әлбәттә, инде матур чәчәк. Нишләп яратмаска? Кемдер басыны теге роза чәчәге кемдер. Менә мин күбрәк розалар яратам. Бәлки теге төрле чәчәкләрдән ясалган букетларны. Шундый гастында. Сез беләсезме, Лилия чәчәгенең ничә төре бар икән? Гомумән табигатьтә. Кара төстәгесе дә бар. Ничә дип уйлыйсыз менә? Якынча гына. Мин сорап бирим әле. 5-6 микән белмим. 5-6 нәрсә? Күбрәк. 5-6 меңме? Төр. 200-дән артык. О, Дөрес, 200-дән артык. 2000-гә якын. Мин теге Лилия чәчәген яратмагач, 2000-гә якын, аблай төп төрләре менә чынлапта 200-дән артыграк, шул 200 шамасы. Инде төрле аларның төрлелекләре дип әйтик, ул 2000-гә якынлаша икән. Менә шулай. Хәзер белермен инде. Зыянга булмас. Үзегез чәчәкләр үстерәсезме? Гомумән игездә, фатирда, индер гөлләр, индер агачлар, була бит карликовый дип шундый бәләкәй агачлар. Гомумән гөлләр үстерүгә ничек сезнең караш? Гөлләр үсә, Аллага шөкер.
Гүлләргә иң мөһиме ой, минем урын аллергия, булсын. минем төрмим дип, а? Гүлләргә иң мөһиме урын булсын. Ут яктылык булса, алар үсәләр. Аллаһка шөкер. Минем Негізі аллергиям не юк, кішілер мен үстермим кызганычка каршы. Шунда хоть кактус тақымысын компьютер алды. Кактус юк, менә минем ирем кайчандыр бүләк иткән бер орхидея чәчәген, шуны ул әле минем әнинең Исәнме өендә әле? тора. Исән, ул үсә, ул Аллаһка шөкер. Аны әни карый инде, чөнки ул әнинең квартирасында тора. Башка минем дөресенкедә вакытым юк. Вакыт җиткереп булмый гөлләргә. Безнең әле 2 мәчедә яши иде. Шуңа 2 бала, 2 мәче. Ирем! Күп. Ай-ай-ай-ай. Эш күп безнең. Чынлап та, эш күп икән. Бәлки киләчәктә үстерермен. Дип хыялланасың. Яхшы, без инде кызлар сезнең белән кабаттан үзебезнең кайнар җылы сүзләребезне әйтик, тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте хакында. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлык өчен әлеге заманча савыт-сабаны сез дуслар интернет кибет аша да алырга мөмкинсез һәм игътибар дигез. Кукмара мәрмәр ислекле менә мондый инновацион савыт-сабалар тәкъдим итә. Мондый югары технологик ислек сезнең савыт-сабагызның тышы кыяфәтен бизәп, аны чистартуны җиңелләштерә һәм сезгә тагы да яхшырак, иң мөһиме тәмлерәк кулинар шедеврлар ясарга ярдәм итә. Кастрюль, табак һәм чуеннарны Кукмара коллекциясендә табарсыз. Зур рәхмәт тапшырыбызның генераль спонсорына. Я кызлар, сезнең нәрсә, нинди эшегез калды? Вакыт безнең инде бетте диярлек. Әзерме? Минем әзер диярлек салат. Салатка нәрсә саласың калды? Салатка әз генә оливковый май. Беткән синең Минем дә нәкъ шулай. Хәзер бизәү эше генә эше калды. Хәзер барсында. Балыкларны да бизибез. Әйе, балыкларын да бизәп куябыз. Менә шундый уңган кызлар булып чыктылар, лилияләр, барысын да вакытында диярлек пешерделәр, кыздырдылар. Без сезнең белән дуслар нәрсә килеп чыгасын күрербез берничә минуттан. Һәм инде аларның әлеге шедеврларын безнең оста шеф-повар кабып карарга тиеш. Хәзергә тәмле көрәштә реклама. Дуслар, тәмле көрәшнең иң күңелле вакыты җитте, ул да булса дегустация торган вакыт. Һәм инде бүген дегустатор ролендә, һәм дә белгеч ролендә Марокко рестораннар шелтәре шеф-повары Илнур Гимаев. Илнур, сәлам. Сәлам Булат, исәнмесез? Бүген балык икән сездә? Балык көне. Балык көне. Кызыл балык. Кызыл балык монда да. Салатлары нәрсә? Диңгез суалчаннарыннан? Бар диңгез кортларыннан. Яра, без диңгез суалчан дип әйттем мин. Диңгез, мысы типсез океан дип атала. Әйе. Салат монсы диңгез хазинасы искә төште. Яра. Әйдә, салаттан башлыйк инде. Салаттан башлайк. Инде сез айттың эшләр салатта, монда инде. Моны майламадылар мәлләс? Азгына май салды кебек. Май салды. Багатып тормады. Майда кызган бит алар. Суалчаннарына калып карыйм. Помидор, краб, аяқшыгы мин краб ите имитациясы мул. Мен шулай дип әйтсәк байны. Син Мароккода бармы мондай? Мондай бар. Мондай юк түгел инде. Ләкин соңга охшаган. Шуңа шаган. Порциялары ничек? Порция түгел. Нәрсә дип әйтсәң, аңлашылмый торган салат бу. Менә инглизчә сүз. Аңламадым нәрсә икән. Теге турап кына куелган нәрсә дип әйтсәң, булгатырга дип әйтим мен инде. Булгатсаң нәрсә була? Ну булгатсаң инде аны әзрәк салат яфракларын өзгәләргә инде, чөнки бу бит авызга сыймый дип әйтим мен инде. Булмас инде вак порциялар турарга кирәк иде. Ничек киңәшләр, менә шул бераз гына турара. Бу салатны яфракларын димәк инде бизәү өчен 1-2 яфракны аска, аннары бүтәннәрне үзгәләп, матур итеп йөп теге. Аннары үстенә инде Ара-тирә шул ара-тирә диңгез, бу я булгатыр, я океан. диңгез ниләрен кырыйга салып, менә шулай итеп бизәлеш. Үземнең киңәшемне шулай дип бирер идем. Ул аптырады нәрсә ясарга икән дигән менә бундагы кыз. Шарап. Әйе, Теге салатны кабып карыйм, башка аннары салатлар билгеләп бирәбез. Әйдә салатлар. Менә бу салатта диңгез кәбестәсе дә бар, пешкән йомырка. Бу салат инде бизәлеш буенча инде бу салатка караганда Өстенрәк. гүзәлрәк, өстенрәк дип әйтим. Порциясы дагы салат рәвеше кергән дип әйтим. Син кабып кара. Тәмен ничегрәк икән. О, тәмин кабып карабыз, әйтәбез. Тәмен ничегрәк. Махсус индер соус белән соус исенә дөресрәге сипте. Салды. Мосын әле зур энтузиазм белән ашый башладың син. Салат тәмле. Әзеңә минем өчен әшкелтем лимон соус сыгып җибәрсәләр, тагы да тәмлерәк булыр иде. Дип
әйтәм. Димәк, салатлар ягыннан. Тәмләткечләр, бурычлар әзрәк салып җибәрсәләр, тагы да тәмлерәк булыр. Салат ягыннан бу катнашчыга өстенлек бирәбез инде. Монсы Тутырган балык тутырган балык исеме. ярар. Фаршированный рыба Фаршированный урысча. рыба, ай, шулай. Без Ярар. тутар чесим шо таптыгын яна. Әйе. Суган белән кишерне кыздырып салды. Кисеп нашы лимоннарын да әле матур итеп бизеп чыкты, кискәләп. Аша лимонны Лимонда сыгыйга ләзим. Әйе, булсын. Шулай калып карар. Пешеп чыгар алдыннан алып, өстенә майонез сылап, аның менә өсте матур килсен өчен. Тагын бер 10 минут тотып алды шулай. Майонез сылап. Иә. Балык өстенә инде. Балык өстенә. Әйе. Булдырган бу? Биргән бик матур. Миңа бизәлеше ягыннан бик матур ошый. Нәрсә гарнир? Гарнир ике якта да бөректерде фасуль. Фасуль. Я. Иптәш Гибаев. Балык тәмне? Тузы бурычы килгән, пешеп чыккан. Чөнки башта ул балыгын бу тутырганчы тузлап бырычлап бераз гына маринадта тотты. Фасольны әз генә тагы суда тотса тәмлерәк булыр иде. Бай кетектәп тора. Мин аны шундый ярдәм. Миндә кедердәгәнне яратам. Альденте булган. Я. Икенче ризыгында калып карыйк. Бу катнашчыбызның да. Баса шулык балык икенче фасонда пешерелгән дип әйтергә була инде. Әйе, моның бар әле тагын соусы да. Соусы. Кичкенә генә кашык булса булат. Әлбәттә. Менә. Ярый. Менә булай кырыйга гына куеп торабыз да калып карыйбыз. Соус күп булмый. Соус күп булмый, җитә миңа. Калып карарга, тәмеңне белер өчен. Фасоль пешкән. Кедердәп тора. Монсы инде кыздырдылар да, аннары духовка куеп алдылар инде. Йо. Монда духовка куйдылар. Шундук. Астында фольга иде. Кызмасын өчен, янмасын. Әйе, янмасын, көймәсен өчен. Ярар. Фольга, монда беләсеңме, помидорны блендер аша чыгарып, соус буларак өстенә сипте менә монда. Күп торасы, яны сизәсең дә. Сусылрак булсын өчен. Һәм шулай ук өстендә инде суган белән сыр. Я. Әллә аңлашылмады шунда. Аңлашылды, мин бөтен өстенә куып карыйм. Шундай тәмле дегустациясында үзен ашса килеп китә шул вакытта. Соус каймактан. Ярар. Ярар, әйдә. Ашап Синең карады. вердикт, синең нәтиҗә. Минем вердикт. Иң кызыгы. Бу катнашчысының салаты әзрәк кенә түбәнгенә килгән, теге салатка караган, теге салатның бизәлеше дә тәме дә тәмлерәк дип әйтергә була. Ләкин әмма бу катнашчының икенче ризыгы тәмлерәк. Сусылрак. Чөнки аның бөтенләй балык алынган. Майонезлар сылагач, балыкның бөтен сусыл тәмләре эчтә калган. Бу балык кибкәнрәк икән. Шуңа күрә минем уйлавымча инде бу катнашчыга мин беренче урынны алам, чөнки салат инде ул теге алдангы ризык менән төп ризык бу катнашчының тәмлерәк. Шулай булып чыкты. Һәм матуррак тагын. Шуңа күрә бу катнашчыга беренче урынны бирә, бу катнашчыга икенче урын бирә. Монда бернинди тигезлек билгеләре дә булмый инде бүген. Бирмибез. Яхшы. Бу катнашчының соусын куып карадым, әз генә лимон суы сыгып җибәрсә һәм бурычлап җибәрсә тәмлерәк булыр иде. Чесногы бар, но төшерәк булган соус. Менә минем сүзем. Нәтиҗә шул, Нәтиҗә шул. Бу катнашчыга беренче урын бирә, бу катнашчыга икенче урын. Ярар. Бик зур рәхмәт фикерең өчен. Үзеңнең билгең өчен. Инде сезгә төшерәм дуслар, безнең бүген белгеч ролендә Марокко рестораннар шелтәре шеф-повары Илнур Гибаев иде. Илнур, рәхмәт. Тагын кил. Уңышлар. Чакырыгыз, Тәмле ашлар рестораныбызга. Безне дә чакырыгыз, без дә килербез. Шуда сиңа әйтергә онытканмын. Безнең бу якта Лилия Хәйруллина дигән җырчы. Яшь җырчылар, яшь башкаручылар, бу якта Лилия Гимаддинова. Икесе бергә уртак проект булып берләштеләр. Хәзер белмим, синең бәягәннән соң нәрсә эшләп бетерделәр инде. Кызларны чакырабыз. 2 Лилия. Ярар, мин үз фикеремне әйтәм, ул кәләш булмасын. Юк, әлбәттә, юк. Рәхмәт, рәхмәт фикерең. Сау булыгыз. Я, безнең белгечебез китте. Бик кызыклы фикерләр әйтте. Тапшырудан карарсыздыр дип уйлыйм. Шундыр сәйкәнә мин монда берендер тигезлек билгесе булыр дип уйлаганым, ләкин нәтиҗә мине шаккатырды. Сине салтынан башлады ул беренче. Папарада ваттырып, бик кызык кына аңламадым мин бу салатны ди. Нәрсә соң бу дип. Монда үзенең киңәшләрен әйтте. Салат, әгәр дә булай менә нәрсә бу диңгез, ризыклар дип әйтик, алар инде булган икән, алар аз икән, аларны салат яфраклары белән кушырга кирәк иде. Мәсәлән, бизәлеш өчен яфракны калдырды да,
Һәм калган яфракларны мынай бутарлап булса да атып, ибрәк куярга ди. Күбрәк салат яфрагы. Шул очракта салат инде җиренә җиткән булыр иде диде. Бу әйтәме буенча, эшләнеше буенча бары да яхшы. Ләкин әйтте менә Оформление. әйе, бизәлеш ягыннан монда күпкә өстенрәк. Ул беренче карауга монда бизәлеш ягы өстен. Куап карады әлеге салатны. Монда бик әллә ни бәйләнерлек урын тапмады ул. Барысы да урында дип. Ну, тулы композиция монда тулы инде менә. Тулырак. Гомумән, өстенлек ягында бу салатта өстенлек бар. Лилияның салатында. Анасын кайнар ашларга. Кайнар ашларга куап карады. Барысы тәртиптә. Фасоль китердәп тора. Ләкин мин анда китердәгән яратам. Альданты әле беразна барып җитмәгән дип инде. Шуңа күрә анларга яратам. Сусыл, тәмле, лимон да сыкты. Монда инде бер тел теш тидерлек түгел. Бизәлеше дә нәшә майонез белән ясавы бик матур булган, җиренә җиткән. Икенче ашны синекен куап карап, беренчесе булды кырырак иде. Аннан соң менә бу соусны куап, фасоль ягыннан алар икесе дә бер тигез, бер дөрес пешерелгән. Аннан соң менә бу соуска тузмы нәрсәмедер җитми диде. Җитми, мин аны әле тагын истәрим, төшерәк дидем соң. Шуңа күрә кайнар ризык ягыннан һәм өстенлек ягыннан җиңене бу якка куйды да бетте шуның белән. Мин дә күбрәк өстенлекне бирәм кайнар ашка дип, кайнар аш ягыннан, тулылык, матурлык, бизәлеш бөтен ягыннан монда булып, беренче урын синдә булды бүген Лилия. Рахмәт. Монда ничек? Сөйдәме? Ләкин әйе, монда ул инде мин әгәр дә ул Лилияның өстенлеге булса да, ул өстенлек миңа калса бик әз генә өстенлек. Салат ягында синдә барбыр. Шулай да кызлар, бүгенге ярышыбыз безнең әлбәттә сыйыр өчен түгел. Әт таба өчен. Әт табаларны без икесендә бер төрле сөйләдек. Шунлап та икезгә дә бер төрле булсын өчен безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән. Башлык Лилиядән аның никахы өлкәнрәк. Багалары да зуррак дип әйтсәң карасам. Зур рәхмәт Лилия. Рәхмәт. Лилия Гимаддинова катнашканың өчен, килгәнең өчен, ризыкларны эшләп күрсәткәнең өчен, бизәгәнең өчен. Лилия Хәйруллина. Рәхмәт. Шулай изге теләкләр, тәмле ашлар пешереп, тормыш иптәшләрегезне сыйлагыз, үзегезне дә онытмагыз, кунакларга йөрешегез, бер-берегезне чакырыгыз, дус, тату булып, иҗатта да, тормышта да матур яшәгез. Менә шундый матур теләкләр бездә. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Сезнең теләкләрегез булса, камера сезнеке. Шушы тапшыруга чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бик күңелле булды, бик рәхәт булды бүген Булат белән дә, Лилия белән дә бергә сөйләшеп, катнашып, шушындай матур көн үткәргәнгә. Менә. Рәхмәт. Бик позитив атмосфера булды, бик күңелле булды. Килешәм Лилия белән. Һәм инде сезгә дә, барыгызга да дуслар телим, ашларыгыз гел тәмле булсын. Дөрес әйтәләр. Килешәм, тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне ТМТV телеканалында атна саен күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Пока. Пока.